Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлнара Ахмадиева. Бүгенге программада. Әлмәттә бәләгә юлыккан үрдәкне коткардылар. Экологлар тымшыгы сынган кышны тотып ветеринария хезмәтенә илткәннәр. Әлмәт Үзәк район хастаханәсендә гемодиализ аппараты барлыкка килде. Хәзер бу мөһим процедура бөерләре нык зарарланган кешеләр өчен уңайлырак булды. Шәһәр суды үтерү турындагы эш буенча хөкем карары чыгарды. Хатын-кыз тормыш иптәшенә 4 тапкыр пычак белән кадаган. Әлмәттә бәләгә юлыккан үрдәкне коткардылар. Экологлар тымшыгы сынган кышны тотканнар һәм ветеринария хезмәтенә илткәннәр. Бу беренче генә очрак түгел икән. Безнең төшерү төркеме табиблар белән аралашты. Тымшыгы сынган үрдәк шәһәр күленнән шарлавыклы буаларга кадәр зур юл үткән. Бу вакыт эчендә ул кешеләрдән ярдәм көтә һәм алар ярдәмгә киләләр. Очень кропотливая работа. Бик җентекле эш башкарырга кирәк, ләкин нәрсәдер эшләргә мөмкин булачактыр. Үрдәк белән нәрсә булганы билгесез. Ветеринарлар тешләү эзләре һәм тышкы тәэсир итүләр тапмаганнар. Аларның карары иректә кыш һәлак була. Сегодня с утра, то есть был произведен осмотр врачами. Бүген иртән табиблар тарафыннан тикшерү үткәрелде һәм анда томшыкның аскы өлеше сынганлыгы ачыкланды. Бик авыр очрак. Башка табиблар белән киңәшләшкәннән соң дәвалау турында карар кабул итәчәкбез. Һәм киләчәктә мөгаен волонтерлык хәрәкәтенә тапшырачакбыз. Анда кышны карап ашатып торачаклар. Үрдәкләр һәм аккышлар Әлмәт өчен гадәти күренеш. Шәһәр халкы һәм кунаклары даими рәвештә аларны ашата. Шуңа күрә дә кышлар якын йөзеп килергә курыкмыйлар. Бәлки шундый ышанучанлык бәләгә китерәдер дә. 2023 елның ноябрендә халык тымшыгы имгәнгән ата үрдәккә тап була. Аның язмышы билгесез. Бер ай элек спларда йөзгәндә әлмәтлеләр яраланган аккыш табалар. Аңа кемдер аткан. Кышны коткардылар. Ветеринария хезмәтендә безгә имгәнгән кышларны китерү очраклары булганы хакында сөйләделәр. Аларга ярдәм күрсәткәннәр яки башка белгечләргә җибәргәннәр. Шуңа күрә, әгәр дә сез зыян күргән кышка тап булсагыз, экранда күрсәтелгән телефон буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Яки Геофизик урамы 15Б адресы буенча. Әлмәт Үзәк район хастаханәсендә гемодиализ аппараты барлыкка килде. Хәзер бу мөһим процедура бөерләре нык зарарланган әлмәтлеләр өчен уңайлырак булды. Реанимация бүлегенең теләсә кайсы табибы аппаратны тиз арада җыярга, аны пациентка тоташтырырга һәм оператив рәвештә гемодиализ процедурасын башлый ала. Җайланма республика хөкүмәте ярдәмендә яңа кабул итү диагностика бүлеге төзелеше кыссаларында сатып алынган. Шәһәр суды үтерү турындагы эш буенча хөкем карары чыгарды. Тикшерү барышы турында без үткән чыгарылышларда сөйләгән идек. Хатын-кыз тормыш иптәшен 4 тапкыр пычак белән кадап үтергән. Гаепләнүче үз гаебен танымады, ләкин гаепләү ягы нәкъ менә ул ир-атны үтергәнен исбатлый алды. Назначили наказание в виде лишения свободы сроком на 10 лет. 10 елга ирегеннән мәхрүм итү рәвешендәге җәза билгеләргә, җәзаны гомуми режимлы колониядә үтәү белән, хөкем карары законлы көченә кергәнчә чик кую чарасын үзгәрешсез калдырырга сак астында тоту. Хөкем карары законлы көченә кергән көннән җәза срогын исәпләргә. Әлмәттә яна янгын чыкты. Больничный урамы 3нче йортта яшәүчеләр подъездда төтен исе турында җаваплы хезмәтләргә хәбәр иткәннәр. Беренче катта чүп янган. Беренчел сәбәп тәмәке тартканда саксыз эш итү. Бер көн элек шул ук адрестан янгын чыгу турында хәбәр килгән иде, ләкин чакыру ялган булып чыккан. Джаз сөючеләр Нефтче мәдәният сараенда җыелдылар. Сәхнәдә Санкт-Петербургтан килгән джаз триосы. Аларның уйнаганда Италиядан килгән вокалист җырлады. Музыкантлар әлмәтлеләргә 2 сәгатькә якын блюз музыкасын бүләк иттеләр. Әлмәтлеләр джаз импровизациясы дөньясына Санкт-Петербург музыкантлары ярдәмендә сәяхәт кылдылар. Инструменталистлар халыкара конкурслар лауреатлары Алексей Черемизов триосы. Тамашачылар композицияларны тын да алмыйча тыңладылар.
Барлык вокаль партияларын Италиядан килгән солист Фабио Леп Оре башкарды. Россиядә җырчы беренче тапкыр гына түгел. Аңа инде Санкт-Петербургтан джаз триосы белән чыгыш ясарга туры килгән иде. Артистның хезмәт исемлегендә барлыгы 60 илдән артык чыгышы. Нефтче мәдәният сараенда башкарылган һәр җырдан соң чит ил кешесе зал белән күпләр өчен гадәти булмаган телдә аралашты. Мин сезнең берәрегез итальян телен аз гына булса да белә дип ышанам. Хәер, джазда иң мөһиме әлбәттә ки. Бәлки артистның туган телендә яки халыкара инглиз телендә нәрсә сөйләгәнен барысы да аңламагандыр. Әмма музыка теле һәркемгә аңлаешлы иде. Люблю, джаз люблю, хотя у меня голос. Мин бу көйне бик яраттым. Җырларга тавышым булмаса да, джаз минем яраткан жанрым. Концертларны да калдырмаска тырышам. Мин берәр яңа нәрсә көтәм. Иске номерларны карыйм да, тагын берничә тапкыр тыңлыйм. Тамашачылар арасында узган гасыр уртасында туганнар да аз түгел. Алар өчен джаз музыка стиле генә түгел, ә балачак һәм яшьлек турындагы истәлекләр дә. Вы знаете, нет такого, что откуда. Беләсезме, бу каяндыр дигән нәрсә юк. Миңа блюз, джаз ошый. Күрәсең, ниндидер сагыну хисе. Без бит 60-нчы еллар балалары. Рәхмәтле тамашачылар һәм чыгыштан соң алкышлар бүләк иттеләр. Джаз бәйрәме 2 сәгать чамасы дәвам итте. Концерт «Притяжение музыки» 5-нче халыкара фестиваленең бер өлеше булды. Азнакай районының Мәлбагыш авылында уникаль күп функцияле мәдәни үзәк ачылды. Мәллә Россиядә гына түгел, ә Европада да 3D басма кулланып төзелгән иң биек бина. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Азнакай районының Мәлбагыш авылында уникаль мәллә күп функцияле мәдәни үзәк ачылды. Бу бина үзенең ичендә авыл советы, библиотека, медпункт, ФАП, СДК, клуб плайны үзебезнең авыл яшьләре өчен барлык социаль объектларны берләштерә торган шушында бина. Аның уникальлыгы шунда, ул Россиядә генә түгел, ә Европада да 3D басма кулланып төзелгән иң биек бина. Анда иҗат һәм ял итү өчен заманча урыннар, китапханә һәм коворкинг җиһазландырылган. Үзәкне ачу тантанасында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов, Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Маганов, Азнакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин һәм башка бик күп мәртәбәле кунаклар катнаштылар. Бүген көндә менә матур бина, бөтен шартлар, рәхәтен үзегезгә күргән насыйп булсын. Бик күп балалар белән монда, олылар, кирәкле органнарда, почтада бар, библиотекада бар. Медпунктта бар, авыл советларында шуңа күрә игелекле бина булсын, рәхәтен үзегезгә күргән насыйп. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Шуның белән безнең бүгенге яңалыклар тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.